Исәнмесез укучылар? Ничек уйлыйсыз? Эчпочмакның яклары һәм почмаклары арасында берәр бәйләнеш бар микән? Бүгенге дәрестә эчпочмакның якларына бәйле рәвештә эчпочмакның почмакларын чагыштырырга өйрәнербез. Теорема: эчпочмакта зуррак якка каршы зуррак почмак ята һәм киресенчә зуррак почмакка каршы зуррак як ята. Теореманың исбатлавы белән танышып китик. Беренчесе: АБ ягы АЦ ягыннан зур булган АБЦ эчпочмагын карап китик. Ягъни безгә АБЦ эчпочмагы бирелә. Шулай ук АБ ягының АЦ ягыннан зур икәнлеге бирелгән. АБ ягына каршы ятучы С почмагының АЦ ягына каршы ятучы Б почмагыннан зуррак икәнлеген исбатларга кирәк. Исбатлау өчен АБ ягында АЦ ягына тигез булган АД кисемтәсе салабыз. Ягъни АЦ һәм АД кисемтәләре тигез. Һәм монда безнең АДЦ эчпочмагы килеп чыга. Килеп чыккан эчпочмакта С почмагын 1 дип, һәм Д почмагын 2 дип тамгалыйк. Шарт буенча АБ ягы АЦ ягыннан зур. Димәк, АЦ кисемтәсе АД кисемтәсенә тигез булганга күрә, АД кисемтәсе дә АБ кисемтәсеннән кечерәк дигән сүз. Ягъни АБ АДдан зур килеп чыга. Бу нәрсә дигәнне аңлата. Димәк, бер почмагы С почмагының бер кисәге булып тора. Димәк, почмак С почмак 1дән зур килеп чыга. Икенчедән, 2 почмагы БДЦ эчпочмагының тышкы почмагы. Тышкы почмак үзлеге буенча 2 почмагы БДЦ эчпочмагындагы Б һәм С почмакларының суммасына тигез. Бу тигезлектән нәрсә килеп чыга соң? Димәк, 2 почмагы Б почмагыннан зуррак дигән сүз. Өченчедән, АДЦ эчпочмагы тигез янлы эчпочмак. Тигез янлы эчпочмакның үзлеге буенча 1 һәм 2 почмаклары тигез. Безнең 3 тигезлек килеп чыкты. Беренче тигезлек С почмагы 1 почмагыннан зур булды. Икенче тигезлек 2 почмагы Б почмагыннан зур булды. Һәм өченче тигезлек 2 һәм 1 почмаклары тигез булды. Бу 3 тигезлектән нәтиҗә ясап, С почмагының Б почмагыннан зур икәнлеген әйтә алабыз. Теорема исбатланды. Ә хәзер теореманың киресен исбатлыйк. Икенчесе. Киресе буенча, димәк, С почмагының Б почмагыннан зур икәнлеге бирелгән, АБ ягының АЦ ягыннан зур икәнлеген исбатларга кирәк дигән сүз. Дөрес түгел дип фараз итик. Ул вакытта АБ АЦ белән тигез, яки АБ АЦдан кечерәк. Беренче чиракта АБ һәм АЦ яклары тигез. Димәк, АБЦ эчпочмагы тигез янлы. Тигез янлы эчпочмакның нигез яндагы почмаклары тигез була. Ягъни Б һәм С почмаклары тигез дигән сүз. Бу безнең шартка каршы килә. Икенче очракта АБ ягы АЦ ягыннан кечерәк. Ягъни АБ ягына каршы ятучы С почмагы АЦ ягына каршы ятучы Б почмагыннан кечерәк дигән сүз. Бу шулай ук шартка каршы килә, чөнки С почмагы Б почмагыннан зуррак булырга тиеш. Безнең фаразлау дөрес түгел, димәк, нәтиҗәдә АБ ягы АЦ ягыннан зуррак килеп чыга. Теорема исбатланды. Әлеге теоремадан 2 нәтиҗә килеп чыга. Туры почмаклы эчпочмакта гипотенуза катеттан зуррак. Дөрестән дә, ниндидер АБЦ туры почмаклы эчпочмагын карасак, ягъни АБЦ эчпочмагы һәм бу эчпочмакта С почмагы туры булсын. С почмагы 90 градуска тигез, А һәм Б почмаклары кысынкы почмаклар. С почмагы кысынкы почмаклардан зуррак. Һәм С почмагына каршы АБ ягы ята. Димәк, АБ ягы АЦ һәм БЦ якларыннан зур дигән сүз. Икенче нәтиҗә, эчпочмакның 2 почмагы тигез булса, эчпочмак тигез янлы була. Ягъни тигез янлы эчпочмакның билгесе. Бу билгене дә исбатлыйк. Эчпочмакның 2 почмагы тигез булсын.
Шуңа күрә бу почмакларга каршы яткан яклар да тигез. Дөрестән дә, әгәр күрсәтелгән якларның берсе икенчесеннән зуррак дип уйласак, ул вакытта аңа каршы яткан почмак та икенче якка каршы яткан почмактан зуррак булыр. Ә бу шартка каршы. Шулай итеп, өч почмакның ике ягы тигез, ягъни өч почмак тигез янлы. Дәресебезнең теория өлеше тәмам. Мин сезне практик өлештә көтеп калам.